Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Чын балны ничек сойларга, ветеринария табиблары балның ялганмы түгелме икәнлеген тикшерде. Ишек аллары, юллар яңартыла, йортларга капиталь ремонт ясала, төзүчеләр хәзер кайда эшли? 60 яшькә 60 килограмм чәкчәк. Мәдинә Мөхәммәтҗанова хәрби хезмәткәрләргә татар милли ризыгы әзерләде. Жей бал кыртлары өчен баллы булмаган. Быел республикада аномаль эсселек аркасында бал кыртлары тулы программа буенча эшли алмады. Хәзер уңайлырак һава торышы урнашты, шуңа күрә умартачылар татлы ризыкны җитәрлек булыр дип өметләнәләр. Шул ук вакытта чаллы ветеринария табиблары балның ялганмы, түгелме икәнлеген тикшерә. Тулырак алдагы материалда. Жей бал кыртлары өчен авыр булды дип әйтмәсең дә. Кибетләрдә балның киң сайлау мөмкинлеге, аның бик күп төрләре тәкъдим ителә. Татлы ризык җитештерүчеләр билгеләп үткәнчә исә, һава торышы бөҗәкләр өчен уңайсыз булган, аларга җиңел булмаган. Липы, конечно, чуть-чуть поменьше, но так вот идет. Сейчас вот идет и гречка идет, гречишный идет и цветочный. Вот так вот. Хороший сбор был. Не жалуемся. Пчелки хорошо потрудились. Быел җәй эссе генә түгел, коры да булды. Биологлар билгеләп үткәнчә, туфракта дым юк диярлек. Шуңа күрә үсемлекләр шаулап чәчәк ата алмады. Бал җыюдан тыш, бал кыртларына умарталар да оптималь температураны сакларга кирәк булган. Для поддержания оптимальной температуры в улье в жару тратится больше энергии. А значит, больше пчела есть питательных веществ, и того же меда, запасов меда тоже может уменьшаться и из-за этого. Шуңа күрә кайбер намуссыз җитештерүчеләр балга шикәр, крахмал өстәп татлы ризык күләмен арттыра ала. Узган елгы запасларны җылытырга һәм аларны яңа дип күрсәтергә дә мөмкиннәр. Пасификат кибет киштәләренә эләкмәсен өчен Чаллы ветеринария табиблары товарның сыйфатын лабораторияларда тикшерә. В данном случае очень вязкая консистенция, у свежеоткачанного меда жидкая консистенция. Далее мы определяем аромат меда. Цветочный мед имеет насыщенный аромат, а также вкус. Мед должен быть сладким, без различных вкусовых примесей. Балның әшү билгеләре булмаска тиеш. Әгәр дә татлы ризык үтә күренмәле булса, бу яхшы билге. Ветеринарлар дымны да билгели. Әгәр ул 21%-тан артык булса, бал әле өлгермәгән. Белгечләр татлы ризык сатып алганда ел фасылына игътибар итәргә дә киңәш итә. Ноябрь аенда инде сыек бал булмаячак, ул куйырган булачак. Ләкин искәрмәләр бар. Акация балы сыек була. Үй шартларында йод тамызып була. Әгәр крахмал булса, ул зәңгәрләнәчәк. Алина Сулейманова, Эльмира Гайнутдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәр үзгәрүен дәвам итә, ишек аллары, юллары яңартыла, күп фатирлы йортларга капиталь ремонт ясала. Төзүчеләр хәзер кайда эшли, бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Вахитов проспектында Сөймбикәдән машина төзелеше урамына кадәр капиталь ремонт 72%-ка башкарылган. Гидростроительләр урамындагы эшләр 35%-ка тәмамланган. Автозаводский проспектында да актив эш бара. Республика программасы кысаларында ишек алларын яңартуга килгәндә, биредә дә эшләр тәмамланып килә. По программе «Наш двор» дорожные работы и освещение выполнение на сегодняшний день составляет 92%. Идем по графику. По капитальному ремонту многоквартирных домов на сегодняшний день физическое выполнение объемов составляет 95%. Здесь тоже все в графике, то есть как обозначено, до 1 сентября работа будет завершена. Шәһәрдә безнең ишек алды программасы буенча эшләр тәмамланганнан соң төзүчеләргә бәйрәм төшке ашы белән рәхмәт белдерү традицияга әверелде. Шәһәр мэре билгеләп үткәнчә, әлеге практиканы дәвам итәргә кирәк. В завершении работ, я думаю, абсолютно правильно. Нужно быть благодарными жителями того или иного микрорайона, и там, где территориальное общественное самоуправление, там, где главы районов такую форму подведения итогов взяли в работу, это правильно, и они молодцы. Программа «Наш двор» не завершилась. Мы ее будем продолжать. Наил Махдиев район башлыкларына мөрәҗәгать итеп, төзүчеләрне башкарган эшләре өчен бүләкләүләрен сорады. 2023 елда Чаллыда 80-нән артык ишек алды үзгәрәчәк. Алина Сулейманова, Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Her yıl üçün 1 kilogram territorial ijtimoiy üzidare reisi Мәдинә Мөхәммәтҗанова үзенең юбилейы хөрмәтенә 60 килограмм шәк-шәк әзерләргә карар итә. Ул безнең хәрби хезмәткәрләр өчен әзерләнә. Безнең төшерү төркеме татар милли ризыгын әзерләү барышын күзәтте. Вот нарезаем как на лапшу. Ну, чуть-чуть потолще. Әни белән кыз хәрби хезмәткәрләргә татар милли ризыгы әзерлиләр. Мәдинә Мөхәммәтҗанова үзенең 60 яшьлек юбилее уңаеннан 60 килограмм шәк-шәк бүләк итәргә булган. Бу барысы да махсус зонада булган сугышчыларга. Активист сүзләренчә, ризыкның сире гади. Иң мөһиме барысында күңел белән әзерләү. Шулай ук ингредиентлар да мөһим. Йомырканы котырам, инде авыл йомыркасын котырам. Ул морозильник камерада узак торган сайын еще да әйбәтрәк инде. Аны киченнән алып куямын, эритерге, иртә белән инде вот эшли башлыйм инде. Анарга туз, песок салам инде, сода салам әзгенә. Анары пешерә башлыйм, кыздыра башлыйм майда. Беренче һәм икенче партия 30 килограмм шәк-шәк җибәрелгән инде. Бу инде тагын 30 килограммлы 3нче посылка булачак. Мөхәммәтҗановлар гаиләсенә тәм-томнар әзерләү өчен 120 йомырка, 12 килограмм он, 8 килограмм бал, 9 килограмм шикәр, 20 литр көнбагыш мая, туз һәм сода кирәк булды. Әни миңа әйтте дә, кызым, менә шәк-шәк пешерәм ди, 30 килограмм. Безнең егетләребезгә инде, икләребезгә шунда җибәрергә. Мин дә нигә әйттем, әни, мин сиңа булышам әлбәттә. Әлбәттә, инде иң беренче уйлар ул дога безнең. Догалар белән без эшлибез. Вообще у нас в районе очень активные жители, делают практически все. Делают свечи, изготавливают сети, плетут, делают супы в вакуумных упаковках, которые только достаточно залить кипятком, и суп. Ребятам очень нравится, ребята очень на передовой скучают по супам. Шәк-шәкне шулай ук хәрбиләр өчен билгеләнгән уазга урнаштырдылар. Моннан тыш волонтерлар сугышчыларның туганнары һәм якыннарыннан адреслы посылкалар кабул итә, гуманитар ярдәм җыялар. Бу хәзерге вакытта хастаханәләрдә дәваланган яки реабилитацияләнгән, фронтта булган сугышчылар өчен. Отправляем мы здесь вещи, одежду. Самое главное, это 3 автомобиля нам предоставили, остановили, так скажем, и отправляем нашим бойцам, которые помогут, надеемся, и значительно усилят боевой дух наших парней. Волонтерлар билгеләп үткәнчә, алар киләчәктә дә хәрбиләргә ярдәм күрсәтәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Көзге салкыннар һәм вируслы авырулар сезоны якынлаша. Шуңа күрә күпчелек табиблар рационга балык кертергә киңәш итә. Анда күп кенә микроэлементлар бар. Шул уңайдан кальций, тимер, фосфор, шулай ук Б төркеме витаминнары һәм башкалар. Диңгез деликатесларын Green Сәүдә үзәгендәге ярминкәдә сатып алырга мөмкин. Кыру Автозавод проспекты ягыннан. Биредә бай ассортимент тәкъдим ителгән. Ак балык, палтус, тунец, белуга, кижүш һәм башкалар. Барлыгы 35 төрдән артык төрле токымлы балык. Күргәзмәнең төп хите әлбәттә чавыша. Рыба у нас холодного копчения, горячего копчения, слабосоленая, даже вяленая есть. Очень большой выбор. Очень вкусная еще в ассортименте икра. Натуральная, крупнозернистая, отборная икра. Прям зернышко к зернышке. Детишкам, беременным. Очень вкусная. Күргәзмәдәге балыкларның барысы да табигый. Алар диңгез балыклары, ясалма үстерелмәгән. Ул самолетлар белән Камчаткадан нәкъ менә суытылган килеш китерелә. Бу үзенең барлык файдалы үзлекләрен саклап кала дигән сүз. Күпләр ярминкәнең яңадан оештыруларын кабат көтеп алалар. Я сегодня взяла палтус, белорыбицы кусочек, икры и скумбрию копченую. Все вкусно, конечно, у вас, все всегда свежее. Ассортимент здесь всегда хороший. Качество хорошее. Я взяла икру и рыбу чевыча. Хотела порадовать гостей на свой день рождения. Решила сделать красивые бутербродики из чевычи и бутербродики с красной икрой. Очень нравится икра вкусная у них и рыба вкусная. Все хорошо. Хәзер көзге сезон алдыннан витаминнар тупларга вакыт. Ерак көнчыгыш бүләкләрен 26 августка кадәр Green Сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.
15 сентября. Органный зал. Маэстро из Вероны, Италия. Паоло Баччанелло. Завтра в школу. Мне нужно все. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 21 по 26 августа. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Продсклад Победа. Творог 9% 300 грамм 87,50. Каша овсяная обед без бед в ассортименте 5,70. Все нужное по низким ценам. Требуется супервайзер. Продукция АО «Макфа». Зарплата от 70 тысяч рублей. Телефон 8 965 610 59 19.